Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, biz hadis dərslәрен davam итәбез. Һәм инде менә үткән дәресләрдә сабырлык турында бит укып өйрәнеп киткән идек. Беренче дәрестә инде кайбер аятларны алдык һәм берничә хадис алган идек. Бүген шулай карарбыз. Сабырлыкка бәйле булган кайбер хадисләрне, әмма бу хадисләр сабырлыкка бәйле булса да, анда бүтән дөньяви файдалар туплаган хадисләр, шуның берсе менә Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадис, юмартлыкка чакыра торган һәм кешеләр кулында булган, кешеләрдәге нәрсәләргә кызыкмаска булганнан риза, канәгать булуга чакыра торган хадисне укып китербез. Бу хадис бүген хәзер укый торган инде Сәгыйд әл-Худри исемле сахабадан риваят кылына. Ул әйтә: "Анна наса мин ансар сәалу Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям фаатахум ди." Ансардан булган кешеләр дә инде, ягъни сахабалардан инде Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсәдер сораган. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям биргән. Шушы аларның сораган кирәк-яракларын инде. Сумма саалаху фаатахум. Шуннан тагын күпмедер вакыт үткәннән соң Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямнан шушы кешеләр килеп инде нидер кирәк-яракларын, үзләренең хаҗәтләрен сораганнар. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям тагын буларга биргән. Хәтта нафида ма индәһу. Хәтта ди кашан хәлек Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шушы кирәк-яракларын кешеләргә бирә торган булган, үзендә беткәнчә хәлек. Ягъни бу кешеләр килгән, сораган, шушы кирәк-яракларын биреп җибәргән, тагын килгәннәр, тагын биргән. Һәм инде шулай бирә торгач, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллямда бу бирә торган нәрсәләре бетеп киткән. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйткән: "Фақала лахум." Һәм аларга әйткән ди: "Хина анфаqa kulli shay bi yadihi ди." Аның кулында булган бөтен нәрсәне биреп бетергәннән соң ди: "Ма якун мин хайрин фалан аддахирhu анкум." ди. Миндә берәр нәрсә булса ди, мин үземдә калдырмаячакмын ди. Биткәнчә хәтлек инде бирәчәкмен ди. Ягъни үземдә саклап бер нәрсә дә калдырмыйм. Барысын да аларга бик сораган кешегә инде биреп бетерәм ди. Һәм үземдә яшереп калмаячакмын. Барысын да инде бирәчәкмен ди. Һәм бик мөһим сүзләр әйткән. Менә бу башта инде укып китербез, аннары туктап инде аңлатырбыз. وَمَنْ يَسْتَعْفِفْ يُعَفِّهُ اللَّهُ ди. Нәрсә ди? Кем ди үзенең менә нәфесен тәрбияли икән ди, тыелып торуга, кешеләрдән сорамаска, булганга риза булырга. Аллаһы Тәгалә аны шушы нәфесен риза булырдай тәрбия бирәчәк ди. Ягъни ярдәм итәчәк нәфесен тәрбияләргә, булганнан риза, канәгать булырга. Ягъни Аллаһ Субханаһу Тәгалә үзенең нәфесен тәрбияләргә, бу кешегә ярдәм итәчәк ди. Һәм ди: "Вәмән ястагъни ю'ниху Аллаһ" ди. Һәм кем инде ди менә үзендә булган әйбергә канәгать булырга өйрәнсә ди, тырышса ди, шуңа омтылса ди, Аллаһы Тәгалә аның нәфесен ди канәгатьчән булырга ди өйрәтәчәк ди. Ягъни нәрсә дигән сүз инде? Кеше менә кешеләрдә булганга кызыкмый икән, кешеләрдән инде сорап йөрми икән. Һәм көнчеләнми икән, һәм нәфесен менә тәрбияли икән, канәгать булырга, үзеннән булган нәрсәләрдән риза булырга, Аллаһы Тәгалә аңа ярдәм итәчәк, шундый дәрәҗәгә ирешергә, ул кешеләрдәге булган бер нәрсәгә дә мохтаҗ да булмаячак, кызыкмаячак да, һәм үзендә булганына шөкер итеп, канәгать булып яшәячәк. Һәм нәрсә ди? "Вәмән ятасаббар юсаббируху Аллаһ" ди. Һәм инде ди кем ди сабыр булырга тырыша ди, түземлелек күрсәтә ди, кайбер гамәлләрдә инде үз өстендә эшли икән ди. Аллаһы Тәгалә соңгы чиктә бер сабырлык бирәчәк ди. Шушындый сыйфат белән аны бүләкләячәк ди. "Вәмән у'тия ахадун атаан хайран ва аусара мин ас-сабр" ди.
Сабырлыктан да яхшырак һәм юмартрак бүләкне беркем дә алганы да юк әле ди. Ягъни менә бу күрсәтә инде сабырлыкның нинди зур дәрәҗәгә ия булуын. Хәзер инде без менә һәрбер шушы сүзгә дигәнне туктап, әзрәк кенә шарх кылып, тәфсир кылып, бәян кылып китербез. Иң беренче бу хадис инде күрсәтә юмартлык турында. Пәйгамбәр саллаллаһу юмартлыгы. Шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу ул иң юмарт кешеләр төркеменнән булган һәм безнең менә хадистә бар бит инде. Бухари һәм Муслим җыентында килә. Сахабалар әйтә торган булганнар бу хадисне инде. Анас радиллаһу анһу әйтә, "Кәне Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям әхсәнун нас" ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям иң яхшы холыклы кеше иде ди. Иң хәерле кешеләрнең берсе иде. Һәм нәрсә ди? "Ва аҗвадун нас" ди. Һәм иң юмарт кешеләрнең берсе иде. Аҗвад ди. Юмарт кына түгел, иң юмарт иде. "Ва ашҗаун нас" һәм батыр гына түгел, иң батыр, курыкмый торган, бу хаклык юлында эшли торган, хаклык юлында көрәшә торган шундый батыр кеше иде. Һәм без инде беләбез бит әле шулай ук Рамазан айларында ишетәбез бит инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бик юмарт кеше иде, әмма Рамазан аенда тагын да юмартрак була иде. Шулай бит. Һәм бу хадистә инде күрсәтә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә бит, нәрсә генә булмасын, мин аны бөтенсен бирәм ди. Үземдә бер нәрсәне дә, бер хәерле кирәк яратында калдырмыйм, бөтенсен биреп бетерәм ди. Аны Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кем генә ярдәм сорап килмәсен, нәрсә генә сорамасыннар, ул бирә торган булган, әгәр дә анда булса. Әмма сахабаларга һәм үзенең уммәтен өйрәткән канәгать булырга, булганыннан риза булырга, кешеләрдә булганына кызыкмаска, кешеләрдән сорап йөрмәскә. Бу ислам динендә шулай, бу бар бит попрошайничество дигән диме, соранып йөрү, теләнеп йөрү, бу ислам динендә тыелган гамәл. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, işte урманга барып, утын җыеп, бау белән, балта белән утын чабып, аркаңа утын салып кайтып, базарга чыгып шушы утынны сатуың сиңа хәерлерәк ди, кешеләрдән соранып, теләнеп йөрүгә караганда. Күрәмне бүген дә күрәбез бит кайбер кешеләр соранып, теләнеп йөри. Аферистлар да бик күп, шулай бит интернет заманында теге әле Алла сакласын, ялганлап кешедән сораналар. Балам авырта, анда үзем яки хатыным, ирем авырта, авырлыкка очрадык дип аферистлар кешенең инде шушы рахимлелеген, мәрхәмәтлеген кулланып, кешеләрдән акча җыялар. Шунда аферистлар да бар, шулай бит. Шуңа күрә кызганычка каршы бу ялганчылар күп булу аркасында чын мохтаҗларга да ярдәм итәргә уже кеше шикләнә. Чынлап торып ялганламый микән? Бу хакыйкатьтә дә мохтаҗ кеше микән дип сорау бирә үзенә. Әйе, галимнәр инде әйтте, әгәр дә кеше чынлап торып факир икән, мохтаҗ икән, инде аның бурычлары бар икән, ярый аңа сорарга. Шушы көн күреш хаҗәтләрен каплар өчен. Гаиләсен туйдыр өчен. Әгәр дә теге җитмәсә эшли, әмма җитеп бетми. Шулаймы? Яки авыртулык, теге инвалидлык аркасында эшли алмый ди. Сорарга ярый ди, әмма инде хәерлерәк ди, сорамаса ди. Булганнан канәгать булып, риза булса ди инде. Чөнки бар шулай ук кайбер галимнәр ул Ханбали мазхабында да мәсәлән теге садака сорау инде макрух булып тора инде, не желательно инде. Шуңа күрә бу мәсьәлә ислам динендә инде бик четерекле мәсьәлә, мөһим мәсьәлә. Кеше инде кешеләр кулында кызыкмыйча, үзендә булганына канәгать булса, ул аның өчен хәерлерәк. Һәм бу канәгатьлеккә риза булуга омтылсан, Аллаһ та ахыр чиктә барыбер аны канәгатьле итеп кылачак. Һәм әйтәләр бит, шунда әйтем дә бар, иң бай кеше канәгать булган кеше дип. Шулай бит. Әгәр дә без бүгенге көндә булган ризыгыбыздан, булган киемебездән, булган йортыбыздан, булган машинабыздан канәгать булабыз икән, Аллаһ Тәала ахыр чиктә безне канәгатьче итеп нәфсебезне тәрбияләячәк.
Ягъни нәфесебез тәрбияләнәчәк, нинди булырга, канәгать булырга. Кеше кулына инде кешеләрдә булган нәрсәләргә кызыкмаска. Һәм бу шулай бик мөһим әйбер, менә кешенең нәфесе шундый, ул кешеләрдә булганга кызыга. Син йөрисең икән менә бер грантада, Калинада, анда берәр девятка, десяткада, син инде күрше-тирәнгә анда туганнарга, дусларга карыйсың, анда берсе Toyota Corolla'да йөрсә, берсе Land Rover'да йөрсә, берсе Land Cruiser'да йөрсә, син кызыгасың. Шулай бит. Син тоже андый машинада йөрисең килә, синең дә анда инде әҗәткә керә кешенән сорана, әҗәтләргә батып, бәлки шундый машинада алып куярга мөмкинсең. Чөнки нәфсең тели. Әмма менә шулай итеп дөньяви яктан үзеңә өстен булучыларга карау безгә инде менә бу канәгать булуны, нәфесебезне канәгатьләндерү өчен бик зур киртә булып тора. Чөнки дөньяви мәсьәләдә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзебездән өстен булучыларга карарга кушмады. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бит әле, дөньяви мәсьәләдә үзегездән өстен булучыларга карамагыз ди, киресенчә үзегездән түбән булучыларга карагыз ди. Бу сезгә ди Аллаһ Тәгалә сезгә биргән ниъмәтләрне кимсетеп күрмәскә ярдәм итер ди. Чөнки кеше карый икән үзеннән өстә булучыларда, яхшырак машинада йөрүчеләр, мәсәлән, яхшырак йортта яшәүчеләр, аны чиста, матур, шундый яхшы ремонтлы йортта яши, синең инде ремонт ясарга анда мөмкинчелегең юк икән, акчаң юк икән, синеке такси гына йорт икән, син кызыгасың шундый йортка инде. Һәм инде үзеңне ким күрәсең, үзеңне мескенгә саныйсың анда, һәм инде тынычлап йоклый алмыйсың, күршенең йорты начар, күршенең йорты әйбәт, синеке начар, сиңа көнчелек керә башлыйсың моннан. Менә бу нәрсә начар сыйфат. Ни өчен дигәндә, чөнки бар синнән дә начар яшәүчеләр. Әле синең әлхәмдүлилләһ ремонт булмаса да, син торырлык йортың бар. Әлхәмдүлилләһ точка Адан точка Б'га илтеп куя торган машинаң бар. Бар бит әле аяксызлар, йөри алмый торган кешеләр, әле син йөри аласың. Бар бит бомжлар, бар бит әле вообще снимай итеп торучылар. Син нинди генә булса да үз йортың бар. Шуңа күрә менә дөньяви мәсьәләдә өстәгеләргә карап кызыгырга кирәкми. Киресенчә, үзеңдә булганны канәгать булып яшәү кирәк. Һәм үзеңнән түбән булучыларга кара. Кемнең машинасы гомумән юк, кемнең аяклары юк, кемнең анда йорты юк, синең әле бар. Шуңа күрә бу хадис өйрәтә безгә канәгать булырга, үзеңдә булган мал белән, үзеңдә булган ризык белән, үзеңдә булган кирәк-яраклар белән инде. Һәм аннары менә бу сабырлык турында әйтә бит инде. Аннары бер хадисне әйтергә онытканмын. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шулай әйтте. Абу Дауд җыентыгында килә торган хадистә: "Мен якаффала ли ан ла яс'ала ан-нас шай'ан ва атакаффалу лаху бил джанна" ди. Кемдә кенде менә кешеләрнең соранып йөрмәсә ди, бер нәрсә дә кешедән сорамаса ди, бир әле дип тиңнән анда менә шушы дөньяви байлык ягыннан ди, мен аңа җәннәтне гарантиялым ди. Шуңа бу өйрәтә кешеләрдән соранып йөрмәскә, булганна канәгать булырга. Һәм өйрәтә нишләргә, сәбәп кылырга һичшиксез инде, тырышырга, теге максат, әгәр дә сиңа кирәк икән ул хуҗалыкта дип, дөньяуида берәр нәрсә инде шул машинаны йөртмә, син Аллаһ Тәгаләдән сорап сәбәп кыл. Әмма кешеләрнекенә карап үзеңне кимсетмә, көнләмә, аларга начарлык теләмә. Чөнки әле тормыш ул дөнья белән шикләнми, әле Аллаһ хузурына кайтасы бар. Хакыйкый мәңгелек тормыш анда. Менә борчылырга кирәк андагы йорт өчен, андагы нигъмәтләр өчен. Һәм менә бу иң зур бүләк сабырлыктан да яхшырак, юмартрак бүләк юк ди. Шулай бит. Һәм Аллаһ та шушы сабырлыкны бирә икән сиңа, канәгать булырга, түземлелек, риза булырга булганнан, моның барсы өчен дә сабырлык кирәк.
Һәм инде менә бу сабырлык, ул күркәм холыкның инде иң өстене, иң дәрәҗәлесе. Теге тәнебезнең, гәүдәбезнең бит инде башы бар бит, әйме? Баш уйлый, фикерлей, тән белән идарә итә бит, шулай бит. Һәм сабырлык та шундый дәрәҗәгә ия ди. Тән әгъзасының башы кебек ди. Бер галимнәр әйтә, ла сабра лаху, ла имана лаху. Кемнең сабырлыгы юк, аның иманы юк дип әйтәләр. Чөнки гомумән бу дини хөкемнәрне үтәргә, гөнаһлардан тыелыр өчен, бөтенесе өчен дә сабырлык, түземлелек кирәк. Шуңа күрә сабырлык бөтен күркәм холыкны үз эченә җыйган. Менә шушы үзеңдә булган нәрсәләрдән дә канәгать булыр өчен, бүгенге көндә синдә булган ризыктан, киемнән, йорттан, машинадан да, булган гаиләдән дә канәгать риза булыр өчен сабырлык кирәк. Шулай бит? Һәм бу Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда да әйтә: "Иннама юваффас-сабируна аҗрахум биғайри хисаб" ди. Шушы сабыр булучыларга ди, әҗерне ди, хисапсыз бирәм ди. Менә шушы үзеңне тотып кала белү, нәфесеңне төрле бер халәттән икенче халәткә күчүдән, кеше белән мөнәсәбәт кылганда, сиңа акырсалар, бакырсалар, син аларга шундый җавап кайтармыйча үз-үзеңне тотып калу, бер халәттән икенче халәткә күчү инде ул сабырлык булып тора. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля нишләй? Валлаһ юхиббус-сабирин. Аллаһ Тааля сабыр булучыларны ярата, хисапсыз бирәм ди. Һәм менә бүген әле тагын бер хәдисне шушы сабырлыкка карата тагын әйтеп китерербезме? Имам Ан-Навави тагын бер хәдис китерә. Кала Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди: "Аҗабан амрул муъмин" ди. Муъмин мусульманның халаты бик гаҗәеп ди. Нәрсәсе белән? Инна амраху куллаху лаху хайр ди. Чөнки дөреслектә аның халаты ди, бөтенесе дә аның өчен хәерле ди. وَلَيْسَ ذَلِكَ لِأَحَدٍ إِلَّا الْمُؤْمِنِ ди. Һәм мөэминнән башка бер кемгә дә бу сыйфат бирелмәде ди. Нинди сыйфат инде? Ин асабатху сарра шакара ди. Әгәр дә берәр аны канәгать итә торган, шатлыклы берәр нәрсә ирешә икән ди, әйме? Берәр нигъмәт Аллаһ Тааля бирә икән, бер сөйнечле хәбәр, гомумән бәхеттә яши икән, мул тормышта яши икән, ул Аллаһ Тааляга шөкр итә. Канәгать була, риза була. Һәм шулай ук ди: "Вайн асабатху дарра сабара факана хайран лаху" ди. Әгәр дә инде берәр нинди бәла ирешсә ди, бер проблемага юлыкса ди, кайгы хәсрәт килсә ди, ул сабыр була ди. Ул түземлелек күрсәтә ди. Һәм бу да аның өчен хәерле була ди. Менә бу күрсәтә, менә бу хәдис инде һәр вакытта да менә аның йөрәк тибеше Аллаһ Тааляга шөкр итү булырга тиеш. Һәрбер йөрәк типкән саен Аллаһ Тааляга рәхмәтле, шөкерле булырга тиеш. Гомумән, менә шушы рәхәт тормышта яшәгәндә. Чөнки кайбер кеше рәхәт тормышта яшәгәндә Аллаһ Тааляны оныта. Ул уйлый, барысында үзем ирештем ди. Ул фикерле, барысына да менә үз гыйлемем, тәҗрибәм белән ди, шушы өлкәгә, шушы даирәгә, шушы дәрәҗәгә мин үзем ирештем ди. Һәм Аллаһ Тааля шөкр итәргә, Аллаһ Тааля рәхмәт әйтергә, Аллаһ Тааля риза булырга онытып җибәрә. Әйе, кайгы хәсрәт килгәндә уйлана киресенчә. Мәчеткә дә килергә мөмкин, намазга да басырга мөмкин. Әмма бар нәрсәдә җиткәндә, барысыннан да тук булганда, ул Аллаһ Тааля турында уйламый. Шөкр итәргә дә ул фикерләп тә карамый. Һәм шулай ук бер бәла каза килсә дә, ул өметсезләнмый. Ул төшенкелеккә бирелмый. Чөнки ул белә, шушы килгән бәла каза яки үзенең гөнаһлары аркасында килә, яки Аллаһ Тааля инде аның гөнаһларын бу дөньяда аны сынап, гөнаһларыннан арындырып, паклап, кыямәт көндә газаплыйсы килми. Яки шушы сәбәп аша аның гөнаһларыннан чистарта, киметә, яки шушы сынау аша ул аның җәннәттә кыямәт көндә дәрәҗәсен күтәрүен тели. Һәм ул аны аңлый.
Шуңа күрә һәрбер сынау килүгә карамастан, аның артында бик зур хикмәт ята. Тик тымалдан гына бер кешегә дә бер нинди дә бәла-каза проблема килми. Артында ниндидер сәбәп бар, ниндидер хикмәт бар. Шуңа күрә менә камил иманлы мөмин ул һәр вакытта да нишли, уйлый, фикерли һәм рәхәт тормышта яши икән инде ул шөкер итә. Чөнки шөкер итү ул төп нигезләрнең берсе. Чөнки безнең бит инде бер як ул шөкер итү булса, икенче як өмет итү. Шулай бит инде. Һәм ул шөкер итү әле әлхәмдүлилләh дип кенә шикләнми, тел белән генә әйтү түгел, ул уй фикерләрдә дә шөкер итү. Чөнки менә бу һәрбер нәрсә генә безгә килмәсен, сәламәтлек булсынмы, акча булсынмы, мал булсынмы, гаилә булсынмы, дөньяви башка мәсьәлә булсынмы, ул Аллаһ Тәгалә. Калб белән без аны танырга тиешбез, бу Аллаһ Тәгаләдән. Һәм Аллаһ Тәгалә бирә безгә моны рәхимлеле булганга күрә, әл-Ваһһаб бирүче булганга күрә. Чөнки бит күпмедер кайбер кешене көне-төне эшли, аңа ниндидер сәбәпләр аркасында бирми. Кемдер 3-4 сәгать кенә эшли, Аллаһ Тәгалә бирә. Шуңа күрә бар нәрсәдә нәтиҗә Аллаһ Тәгаләдән. Безнең эштән дә, тәҗрибәдән дә тормый. Шуңа күрә менә бу һәм инде калб белән дә танырга тиешбез, тел белән дә әлхәмдүлилләh Аллаһ Тәгалә бирде, Аллаһ Тәгалә бирүче, Аллаһка шөкер дип, һәм гамәлләрдә дә чагылыш табырга тиеш. Ничек итеп шөкер итү? Аллаһ Тәгалә бирде икән байлык, син инде ничек шөкер итәсең, шушы байлыкның өлешен чыгарасың Аллаһ юлында. Факир мохтаҗларга, ятимнәргә, мәчет мәдрәсәләргә ярдәм итеп, үз өлешеңне көтеп, бу күрсәтә синең Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле шөкер итүеңне. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә бик күп аятларында да аңа шөкер итәргә, рәхмәт әйтергә чакыра. Вашкуру ниъматаллаһи ин кунтум ияһу таъбудун. Әгәр дә Аллаһка гына гыйбадәт кылучылардан булсагыз, ул биргән ниъмәтләргә дә шөкер итегез ди. Риза бул Аллаһ Тәгалә биргән сиңа сәламәтлектән. Сиңа биргән күрә торган күздән, йөри торган аяктан, сиңа бирә торган ризыктан, сиңа бирә торган йорттан, син йөри торган машинадан, син сулый торган һавадан. Вашкуру ли ва ла такфурун. Бакара сүрәсенең 152-нче аятында. Миңа шөкер итегез ди, һәм күфрлек кылмагыз ди, ризасызлык, канәгатьсезлек белдермәгез ди. Һәм пайгамбарлар да бөтенесе шөкер итүчеләр, иннаху кана абдан шакура. Нух алейхиссалам турында әйтә, ул Аллаһка шөкер булган, риза булган пайгамбарлардан. Һәм Ибраһим пайгамбарны да Аллаһ Тәгалә тасвирлаганда, кана умматан qanitan lillahi hanifa, ул гадел, Аллаһка гыйбадәт кылучы пайгамбар иде, ва лам якун минал мушрикин, һәм мушриклардан түгел иде, шакира ли ан'умиhi ди, һәм Аллаһ Тәгалә биргән ниъмәтләргә шөкер итүче ди. Һәм Аллаһ Тәгалә менә әле мисал китереп әйтә Нәхл сүрәсенең 78-нче аятында: "Валлаһ ахраҗакум мин бутуни уммахатикум ла та'ламуна шай'ан ва джа'ала лакум сам'a вал абсара вал афида ла'аллакум ташкурун" ди. Аллаһ Тәгалә ди, ананың карныннан чыкканда ди, бер нәрсә дә белмиегез ди. Ягъни анадан туган бала ул чынлап та бер нәрсә дә белми, шулай бит? Һәм Аллаһ Тәгалә шуңа нәрсә бирде ди? Ишетүче колак бирде ди, күрә торган күз бирде ди, калб тибә торган йөрәк бирде ди. Бәлки алар шушы биргән ниъмәтләре өчен шөкер итүчеләрдән булыр дип. Без шушы биргән ниъмәтләр өчен шөкер итәбезме, риза булабызмы, или һаман зарланабызмы? Вa'будху вашкуру лаху илейхи турҗаун. Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз, аннан гына риза булыгыз, шөкер итегез. Чөнки ахыр чиктә аңа кайтачаксыз ди. Һәм менә бу шөкер итү булганына риза булу, ул булган байлыкны, булган ниъмәтләрнең дәвамлы булуына, бәрәкәтле булуына бер сәбәп булып тора. Ибраһим сүрәсендә 7-нче аятта Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә бит: "Ләин шакартум лазиданнакум", әгәр дә миңа шөкер итсәгез ди, канәгать, риза булсагыз ди, мин биргән ниъмәтләрдән инде мин сезгә тагын да арттырам ди. Менә зарлану, Аллаһ Тәгалә биргән ниъмәтләрдән ризасызлык белдертү, бу төп сәбәп булып тора безнең шушы ниъмәт китүеннән. Буның көндә дә без аны күрәбез. Бик күп зарландык без, шулай бит? Әле һаман зарланабыз.
Һаман безгә нәрсәдер җитми. Һаман без нәрсәдән канәгать түгел. Һәм шуның аркасында көннән-көн шушы бәрәкәт китә. Бәрәкәт китә акчадан да, бәрәкәт китә ризыктан да, бәрәкәт китә вакыттан да, бәрәкәт китә менә бүгенге көндәге тынычлык, иминлектән дә. Нәрсә аркасында? Гел зарланудан, сабыр булмаудан, түземлелек күрсәтмәүдән. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям, менә без Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям үрнәк итеп алсак, менә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям бу дөньяда теге факир, мохтаҗрак яшәсә дә, әмма аңа җәннәт вәгъдә ителгән. Һәм ул шушы дөньяда инде җәннәт вәгъдә ителгән булса да, ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәтен туктатмау, һәр вакыт яхшылыкка, изгелеккә омтылды. Менә бер хадис бар бит, Бухари җыентыгында килә бит әле. Айша радиллаһу анха шуңхатлык Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям күп намаз укый ди, табаннары ярылып бетә. Шуңхатлык күп гыйбадәт кылудан ди. Һәм аннан сорагач ди, сиңа бит җәннәт вәгъдә ителде, нәрсәгә үзеңне шулай нитәсең? Мучить итәсең дигән, үзеңне газаплыйсың. Һәм ул әйтте, әфәлә әкун абдан шакура ди, мин ди Аллаһ Тәгалә шөкерле кул түгелмени ди. Шөкер итмичә, ничек инде мин шушындый зур ниъмәткә шөкер итмим инде дип сорау бирә. Ягъни, әле безгә әле җәннәт вәгъдә ителгән булса, без инде белмим нәрсә эшләргә, шулай бит. Без әле җәннәткә кермәдек, әле һаман бәрабәр ялкауланабыз. Шундый гына эленке-сәленке генә укымыйча гына намаз укып анда, тотмыйм дип кенә ураза тотып, саранланып кына 100 тәңкә генә садака биреп, җәннәтле булмакчы булабыз. Шулай бит. Һәм әле авыз тулы безнең зарлану сүзләре. Шуңа күрә менә шөкер итү ул калб белән дә булырга тиеш. Аллаһ Тәгалә сизеп, танып, Аллаһ Тәгаләдән бар нәрсәдә дип, ул тел белән дә әлхәмдүлиллаһ Аллаһ Тәгаләдән бар нәрсә дип, ул тән әгъзалары белән дә сәламәтлек өчен инде шөкер итәбез, намаз укып, ураза тотып, малыбыз өчен шөкер итәбез, садакалар биреп, мохтаҗларга ярдәм итеп, гыйлем өчен без шөкер итәбез инде, шушы файдалы гыйлемне таратып. Шуңа күрә менә Аллаһ Тәгалә биргән ниъмәтләрне Аллаһ юлында куллану, изгелеккә, игелекле гамәлгә чакыру, эшләү, шушы шөкернең инде бер гамәле булып тора. Һәм менә бу хадистә дә өйрәтә, сынау ике төрле була. Шатлыклы, теге байлык белән сыналу, зур ниъмәт белән, һәм инде борчу, хәсрәт белән. Һәм кешенең тормышы да менә бу хадистәгечә. Я аңа бәла-каза ирешә, я шатлыклы, бәхетле тормышта яши. Шулай бит, менә бу хадистә өйрәтә, яхшы тормышта яши икән, ул шөкер итәргә тиешле, ул сынала шушы байлык белән. Һәм байлык белән галимнәр әйтә, сыналу күпкә авыррак ди, фәкыйрьлек белән сыналуга караганда. Чөнки кеше байыганда, байып китсә, аңа гөнаһ кылу мөмкинчелекләре күбәя ди. Бүген көндә дә күрәбез, кайбер хәтта ерак китәсе юк бит инде. Без вагазларда гел сөйлибез инде, бәлки ишеткәнегез дә бардыр инде. Менә гел әйтәм инде, әби-бабаларыбыз шушы мохтаҗлык, ачлык, фәкыйрьлек белән сыналдылар. Әмма алар нишләмәделәр? Кешелеклек сыйфатын югалтмадылар. Алар туганлык җепләрен дә саклады. Алар әти-әнине дә ихтирам итте. Алар бала тәрбиясенә дә җитди карыйлар. Алар күршеләр белән дә мөнәсәбәтне саклады, йөрештеләр, ярдәм иттеләр. Шулай бит, мохтаҗ кеше булды икән, аңа йөгерделәр ярдәм итәргә. Һәм соңгысын бирәләр, соңгы кисәк ипиен бирәләр, үзеннән мохтаҗрак кешегә, ягъни алар кешелекле иде. Мохтаҗ булсалар да, аларда менә шушы мусульманда булырга тиешле сыйфат бар. Бүген көндә без байлыкта гизәбез, әмма туганнар бер-берсе белән дошманлашып бетте, шулай бит, әти-әнине ихтирам итү бетте, күрше белән күрше аралашмый, какой анда киреп йөрү, шулай бит инде, ярдәмләшү бетте. Ул мин дип кенә яши, мохтаҗ кеше булса, бүтәннәр байлар ярдәм итсен, ул ярдәм кулы сузарга уйламый. Ягъни гади менә бездә кешелеклек сыйфатлары югалды. Ни аркасында? Шушы байлык ачу белән менә гел үзебезгә
гел үзебезне генә ярату, гел менә шушы үзебез генә байлыкта, рәхәттә яшисебез килү белән. Шулай ук даже элементарно бала ярату. Мәсәлән, әби-бабаларыбыз мохтаҗ булсалар да, ачлык заманында булсалар да, алар Аллаһка тәвәккәл иде. Алар күп итеп балалар да алып кайтты, 5, 6, 10, 11. Бүгенге көндә нинди бай тормышта яшибез. Шуңа карамастан без каяндыр ачлыктан куркабыз. 2, 1 бала алып кайтабыз. Шулай бит. Һәм әле алар күп бала алып кайтуга карамастан, алар аларны тәрбияләде. Карасак, ул буыннан алар тәрбияле, алар бәрбер кешелекле. Бүгенге көндә әти-әни хәтта шушы булган 2-3 баласын да тәрбияләми. Ул тәрбияне тапшырды телевизорга, YouTube'ка, шул планшетка, Instagram'га, бар бурчыма, мә, кара. Ул уйламый аның белән сөйләшергә, нинди тәрбияви вагызлар сөйләргә. Шуңа күрә менә бу ике төр сыналуда галимнәр әйтә, байлык белән сыналу күпкә куркынычрак. Теге әби-бабалар да әйтә бит, факирлеккә түзеп була, яхшыга түзеп кара дип. Шундыйрак нидә бар инде. Чөнки чынлап торып байлык белән сыналу, ул авыррак. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм әйтте, Бухари яки Муслим җинтында килә сахих хәдисне. Мин ди курыкмыйм ди сезнең өчен факирлектән ди. Хәтта Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва сәлләм дә әйтә, буның көннең дәлиле. Пәйгамбер нәрсә диде? Мин курыкмыйм ди сезнең өчен факирлектән ди. Куркам ди нәрсәдән ди? Шушы дөнья байлык ачылып ди, бер-берегез белән узыша башларсыз ди. Шушы байлык артыннан куып ди. Бүгенге көндә менә шушы хәл. Бүгенге көндә байлык ачылды, кеше шушы байлык артыннан куып, аңа намаз да кирәкми, җомгага йөрү дә кирәкми, ураза тоту да кирәкми, туганлык җепләрне ныгыту да кирәкми, әтиәнне ихтирам итү дә кирәкми, бала тәрбиясе дә кирәкми, бары тик менә шушы акчага гыйбадәт кылу, акчага табыну. Шуңа күрә менә бу мәсьәләгә игътибарлы булырга кирәк. Менә шушы кешелеклек сыйфатларын югалтмаска, Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәргә, чөнки менә икенче һәм Аллаһ Субхану Тәгалә әйтте, сынау булачак бу дөньяда. Чөнки бу дөньяда сынаусыз кеше яшәми. Бакара сүрәсендә 153-нче аятында әйтте, "Ва ланабluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin." Без сезне сынап карарбыз ди. Курку белән дә, менә бүгенге көндә курку белән сыналабыз. Шулай бит иминлек китә башлады. Вәл-җу ачлык белән дә ди, әби-бабалары сыналды. Бүгенге заманда инде Аллаһ сакласын, инде мондый темпта барса безгә дә килеп җитәргә мөмкин. Аллаһ Тәгалә сакласын безне ачлыктан, яманлыктан. Аллаһ Тәгалә нас сынар мондый курку белән дә ди, ачлык белән дә ди, ва нақсин минал амвал ди, банкротство белән, бу экономический кризислар белән дә ди, вал анфус кешеләр үтерү белән ди, якыннарны югалту белән ди, ва санарат уңышсызлык белән дә ди. Хәмди ва башширис сабирин ди. Сабыр булучыларны шатландырды. Шуңа күрә бу дөньяда берничек тә тормыш без теләгәнчә генә бара алмый. Аллаһ Тәгалә безне һәр вакыт сынап торачак. Сынаячак безнең иманыбызны, сынаячак безнең сабырлыгыбызны. Һәм шушы бәла-казаны җибәрәчәк безнең гөнаһларыбыз аркасында да. Шуңа күрә бу дөньяда берничек тә без теләгәнчә генә яшәү була алмый. Аллаһ Тәгалә ничек тели, шулай булачак. Шуңа күрә без сыналачак. Без монда имтихан дөньясында без сыналабыз. Шушы сынауны үткәннән соң инде кеше әгәр дә уңышлы гына имтиханны тапшыра икән, ул мәңгелек рәхәтлектә яшәячәк. Кем инде имтиханны бирә алмый инде, ул мәңгелек Аллаһ Тәгаләнең азабында булачак. Шуңа күрә менә бу рәхәтлеккә дә шыдый белергә кирәк, шөкер итәргә Аллаһ Тәгаләдән дип өлешне чыгарырга, шушы бәхетне калганнарга да өлеш итеп бирергә. Һәм бәла-каза килсә дә инде сабыр итеп шушы бәла-казаны риза булып, канәгать булып инде сабырлык күрсәтеп үтәргә кирәк. Чөнки бу сабырлык, бу сынау килде безгә, я гөнаһларыбыз аркасында, я Аллаһ Тәгалә безгә ниндидер тәҗрибә бирә. Һәм һич шиксез шушы авырлыктан бер җиңеллек килә. Фәиннама усри юсра, иннама усри юсра. Дөреслектә авырлыктан соң җиңеллек килә, һәм хаклыкта да авырлыктан соң җиңеллек килә. Менә тормыш гел бер төрле генә бармый, була рәхәт чагыда, була авырлык чагыда.
Шөкер, Алла Субхана Тәгалә менә шушы безгә сабыр булырга куша һәм онытмаска, ахыр чиктә барыбер без Аллаһка кайтачакбыз. Нинди генә сынау күрмәсәк тә, иң авыр сынау әле ул кыямәт көндә булачак. Шуңа күрә менә безгә күбрәк борчылырга кирәк бу дөньяның мәшәкате белән түгел, күбрәк уйланырга кирәк. Аллаһы Тәгалә янына баргач, нәрсә белән барам, ничек барам һәм ничек итеп шушы имтиханымны бирәмен дип. Шуңа күрә менә шушы хәдисләр белән вагазланып, Аллаһы Тәгалә юлында дөрес итеп яшәргә насыйп әйләсен, шушы гыйлемне, шушы пәйгамбәрсез хәдисне тормышта кулланып, әз булса да шушы сынауларны җиңелрәк үтәргә Аллаһ Тәгалә ярдәм итсен. Аллаһ Субхана Тәгалә барчабызга да сабырлык бирсен, булган нимәтләренә шөкерле, рәхмәтле итсен иде безнең калебләребезне. Һәм ахыр чиктә инде Аллаһ Субхана Тәгалә илдәребезгә, көннәребезгә иминлек, тынычлык бирсен, һәм ачлыктан безне саклап, һәр вакытта да табыннарыбыз мул, бәрәкәтле булсын, һәм ахыр чиктә барчабызга да иң мөһиме фирдәүи җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.